Мен алдан яңадан башлыйм. Калфаклар белән инде мин булай белүм буенча тарихтан да укыганда КХТИда инде бу институтта укыганда да кызыксынганым бар иде инде. Менә төпләп торып инде аларның эшләүләре буенча һәм чигү буенча менә үзебезнең хәзерге техникумбыз ул вакытта безнең әле ул училище иде. Училищега килгәч кызыксына башладым. Мондагы булган остазлар башта миңа аның серләрен аңлаттылар, ничек эшләнгәннәре буенча, чигү буенча, тегү буенча һәм аның тарихында инде. Шуннан соң ныклап торып үзем дә кызыксына башладым. Төрле китаплардан бу калфаклар турында өйрәнә, укый башладым. Ныклап торып инде аның тарихын. Беренче калфакны чиккәнче аны калфаклар башта аның рәсемен уйларга кирәк. Монда өлгесен беренче булып калфаклар төрле өлгеләр буенча эшләнә. Уртача калфак ул безнең менә бу кечкенә генә калфакчыгыз бар һәм менә моннан әзрәгрәк тагын зураграк өлкән калфагыбыз була. Өч төрлегә бүленеп йөртеләләр. Шуннан соң инде моның тукымасын сайларга кирәк. Тукымасын инде аның чарасына карап сайлыйбыз. Беренди матур зур чаралар өчен, бәйрәмнәр өчен инде монда бәрхеттән, шулай ук төрле парчадан эшләнгән тукымалар сайланыла. Менә көндәлектә кию өчен инде безнең төрле башка материалларны сайларга мөмкин. Материалын сайлаганнан соң аның рәсемен сайларга кирәк, нинди рәсемен үзебезгә күңелебезгә ята, шуны төшерергә кирәк беренче булып. Бәрхеткә төшерәбез рәсемен һәм шуннан соң чигергә тотынабыз. Чигүнең дә ике төрле юлы бар. Беренчесе кул белән чигергә була һәм икенчесе машинада. Хәзер инде чигү бик киң таралып китте. Кулдан чигү өчен инде монда төрле сәйләннәр белән эшләргә була. Шулай ук төрле алтын һәм көмер җепләр белән, төрле асыл ташлар белән дә бизекләргә була. Менә минем кулымдагы менә бу калфагыбыз безнең кулдан чигелгән. Моны чигү өчен бик күп тә вакыт кирәк. Шуңа күрә дә монда алтын җепләр, көмер җепләр белән дә чигелгән. Шулай асыл ташлар әзрәк кенә сәйлән дә куелган. Моңа бик вакыт таләп ителә. Һәрберсе монда алтын белән чигү өлешләре белән күреп китәсез. Җепләре белән эшләнгән, төрле аның ысуллары белән эшләнеп кителгән. Буларны менә бу алтын белән чигү өчен монда хәтта каты кагаз тыгылып калдырыла һәм аны эшләү өлеше үзенә бер төрле. Менә монда инде безнең башка төрле җепләребезне бер итеп, төрле итеп тә куелган. Һәм менә бу безнең калфагыбыз ике төрле өлештән тора. Беренчесе безнең маңгай өлешеннән тора рәсем һәм бысы арткы ягы өлешеннән тора инде. Бу безнең башыбыздан аска төшкән өлеше булып торыла. Шуларны ике өлештән торып чигәләр һәм шуннан соң инде аны төрле матур җепләр белән бизиләр. Төрлечә бизәкләргә була. Монда һәрбер кешенең үзенчә бизәкләнгән булган инде, үзенә карап, үзенең фантазиясына. Өчен инде безнең монда шулай ук башка төрле тукыма белән тегелергә тиеш. Бу подкладкасы дип атала инде эчке ягы. Һәм эчке ягын бергә тоташтырып куела. Теккәннән соң һәм монда әзрәк кечкенә генә резинка да куела. Бу кереш башыбызга киеп кую өчен уңайлы булсын өчен иде. Калфаклар һәр вакытта да башның очында гына булганнар. Арткы өлешләре әзрәк төшерелеп салынып торган. Калфаклар буенча инде зураграк калфакларны өлкән хатыннар кигәннәр. Менә минем башымдагы кебек кечерәкләрне инде туташлар кигәннәр. Һәм шуннан соң калфакларыбыз тарих буенча карасак та гасырлар үтү белән үзгәрә бара. Башта иң зур калфакларны кигәннәр, менә тора бара инде 18нче гасыр ахырлар, 19нчы гасыр башларында кечкенә калфаклар кигәннәр. Монда инде күлмәкләрнең фасоннары Европа стилендә булган, әмма ләкин калфак белән читекне бердә салмаганнар. Аларны югалтмаганнар бүгенге көндә дә. Менә безнең бүгенге көнгә дә карасак та бик күп хәзер җирләрдә яшьләребез бу милли киемнәргә кайта башладылар, бик күп игътибар бирелә. Шулай ук читекләр урамга киеп чыгучылар да бик күп. Читекләрне дә һәм башка киелгән калфаклар изү, шулай ук аны инде алдан матурлык өчен булса да, хәзер дә матурлык өчен дә бизәкләп куярга була. Шулай ук жилетларыбызны, камзулларны төрле итеп заманлаштырып эшләргә була. Заманага туры китереп, үзебезнең киемнәребезгә туры китереп кияргә була.